Той матур булачак. Һәм шулай итеп, тормышыңдагы иң мөһим вакыйгаңның бусагасына барып баскач, шуны онытма. Син ялгызың түгел. Без таныш түгел бугай, мин Сара. Найлс. Сәлам. Сәлам. Шәп. Найлс. Кирмә монда. Нәрсә инде бу? Той матур булачак. Көнең ничек уза? Кичә, бүген, иртәгә. Барысы да бер. Син нишләп ятасың анда? Тиз бул, чак судан. Кирмә дигән саен кергәнсең димәк. Без вакыт элмәгән эләккәнбез. Бәлки ишеткәнең бардыр? Бәлки ишеткәнем бардыр? Әйе. Монда йоклап китү белән көн яңа баштан кабатлана. Үз өемә кайтып җитеп йокларга ятканнан соң да мин барыбер яңадан монда уяндым. Мин бер тапкыр әллә ниләр тартып Экваториаль Гвинеяга кадәр барып җиткән идем. Күпме вакыт әрәм булды. Алайса яшәүнең мәгънәсе нидә? Безнең шулай яшәүдән башка бүтән чара юк. Юк инде, мин моннан чыгу юлын табачакмын. Ярар, үзеңә кара. Иртәгә күрешербез. Нишлибез инде хәзер? Артыгын уйланмыйча, күңел ачып яшәргә генә кала. Берәрсе белән йоклаганың бармы? Яхшы сорау. Бар, ләкин теләгенемә җиңел генә ирештем дия алмыйм. Кушылсам ярыймы? Бу безнең беренче бию. Бу юк диюң мәллә? Барып чыкмады дигән. Бераз дөнья типтерик. Булдырдык! Кәефеңне күтәрәсең киләме? Әнә тегенгә күз сал әле. Кесәсендә шикәр таба алачаксың. Чыннан да. Бар. Мин монда уянудан туйдым. Ни генә эшләсәк тә, барысы да мәгънәсез. Бөтенләй юк мәгънәсез түгелдер бит инде. Ким дигәндә бер юанычыгыз бар. Сез икәү. Ялгызың моны кичерү җиңел түгел. Туктагыз! Торт эчендә бомба! Курыкмагыз, яшәктә сапер булып эшләгәнем бар. Ятыгыз! Той матур булачак.